Я сразу вскочил. Сюда. Спрыгнул и посмотрел. Если скоро есть, я сразу так спрыгнул. Мама сказала, мам, скоро приехала. Биш яшлик Александр Сазонов иң якын кешесенең гомерен саклап калган малай. Аның әнисе астма белән авырый. Тын бету үенекләре еш була икән. Аларның берсе күптән түгел кабатланган. Нәнисе ашы югалып калмый, ашыгыч ярдәм чакырта. Она говорит, плохо мне. Я сразу сказал вот это. Мам, скоро что ли? Она сказала, нет, не надо. Я сразу снова успокоилась и лег в телефоне вязать. А потом сказала, вызывай скорую. Я сразу встал. Мой телефон взял, начал звонить скорой. Сашының әнесе Надежда Анастасина 2019 елдан бирле астмадан интеге. Үйенек вакытында тиз арада секундлар ішіндә шарасын күрегә кирәк ди. Я как бы дворником работаю, перегруз. Мин ишегалды жиештыруші болып ішлим. Тірлі шоклар була, ауыр көтерерге дә туры килә. Шунды вакытларда хава жетми башлый. Күні бойы ингалятор белән сулап, дару іші берем. Әкеш менә шулай никтер үйенек тұтып ала. Биш яшлык малайның тапкырлық һәм җитезлегенә 40 йыллык тәҗрибәсе булган фельдшер Любовь Шугаева да тоң калган. Ул әйткәнчә, бу бала үзенең йорты кайда урнашканын да аңлата алган. Әнисенең телефон номерын да әйтеп бирә. Мы поехали к маме, оказали помощь. Шалтыратуны қабыл етуге алардың адресі бойынша ашығыш ердем машинасы жібердім. Мұндай мұрәжағаттан соң әлбәттә біз диспетчерлар сменасы білен бұршылып тұрабыз. Барысы да әйбет болсын дейбіз. Бала шалтыратса ішіні тистатырға, аңа керекмеген сұраулар бірмешегіне сөйлешерге керек. Мұндай ғадеттен тыш хәлдерде ярдәм вақытында келіп жетсін үшін медицина білгішлері әти-әнелерге өз кеңесін бере. Балаларға кішіге бірінші ярдәм көрсетерге үйретіңіз. Олар ашығыш қызметінің телефон номерін білсін. Шулай ук өз адресларын әйте алуларда мұқым деп білгішлер. Шоллы телевидениесі ярдәмі білән Фәрүзә Мәжитова, Рания Абдрахманова, Яңа ғасыр каналы.